Россия төбәкләрендә форумның бүлекчәләрен яисә татар яшьләре оешмаларын ачуны дәвам итәргә. Без моны планлап куябыз һәм 2 елдан соң Алла берсә сезнең алда я без я тагын кимешәчәк шул хисап тотырга тиеш булачак. Һәм безнең татар яшьләре проектлары, алар татар гомуми проектлардан ничектер үзенчәлеге бар. Шулай бит, дәрте беләнме, алар өчен менә аерым шундый грант, фонд, стипендиялар булдырырга кирәк. Без аның өчен хөкүмәт белән дә, безнең хәлле кешеләр белән дә эшләргә тиеш. Бу минемчә шундый очевидный фикер. Моның белән килешәсезме? Нигәдер татар кызлары беренче кул чаба башлады. Әлбәттә, безнең менә мәгариф системасы бар, ул әле мәктәпләр, татар мәктәпләре бар, татар балалар бакчалары бар. Әлбәттә, күптән әйтеп киләбез, һәр милли хәрәкәтнең һәр буыны әйтә, безгә университет кирәк, безгә университет кирәк. Менә безнең яшьләрдән шундый ачык фикер, зур колонналы, аерым биналы бер университет кирәкми ул. Ачык университет, онлайн университеттан башларга кирәк. Һәм минемчә бу безнең шундый зур пробелны, зур бушлыкны, татар телендә югары белем бушлыгын тутырыр иде. Хәзер инде бу тел мәсьәләсе, аны аерып тәфсилләбрәк сөйләр, ләкин татар сыйныфларын ачырга, татар мәктәпләрен оештырырга, якшәмбе мәктәпләрен оештырырга, хәзер бу безнең көчтән килә торган эш.